Assalamu alaikum muhtaram milletdaşlarыбыз. Hayırlı gün qadırlı tamaşaçılar. Efirde Manzara'nın 29 may Jumğa çıgarılışı. May ahırı kıyaşlı motor günler bilen seyindire, көңілләр дә шулай яқты жылы нурга көмілсін. Язның соңгы көннәрен яхшы кәйф, яқты уйлар белән үткәрик. Барчабызга да уңышлар юлдаш булсын. Чыннан да май төгәлләнеп килә инде, җәй айына аяк басабыз. Ишекләрне киереп, җәйне каршылар мизгелләр җитте. Хуш киләсең чәчәкле җәй дип тапшыруыбызны башлыйбыз. Татарстан Республикасы Дини нәзарәте һәм рухи моң иҗат берләшмәсе татарча азан әйтү конкурсын төгәлләде. Җиңүчене билгеләүдә гадел булырга тырыштык ди оештыручылар. Австралия кыйтгасында гаит чаралары 3 көн дәвам иткән. Анда яшәүче коллегабыз Финзия Газизова материалы. Татарстанның халык артисты Зиннур Нурмөхәммәтов турында яңа истәлекләр китабы басылып чыкты. Китапны дөньяга чыгаручы Рафаэль Сальмушев. Бүген шулай ук күренекле китап галиме, Татарстан фәннәр академиясе академигы, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Әбрар Кәримуллинның тууына 95 ел. Мөхтәрәм галимне дә яхшы, хәерле сүз белән искә алырбыз. Оркестрларның ниндиләре генә юк. Австрияда, мәсәлән, яшелчәләрдән ясалган музыка ойын коралларында уйнаучы бик популяр оркестр бар. Концертка 1 сәгать кала кишердән блокфлейта, баклажаннан барабан, цукинидан бырга, һәм башкадыр ойын кораллары ясап киләр яңгыраталар да, аннары шулардан аш пешереп барысы бергә сыйланалар имеш. Ә менә Авиатөзелеш районы сәнгать мәктәбенең Риорита оркестрының нинди үзенчәлекләре бар икән? Әлеге коллективның сәнгать җитәкчесе Марина Семенова балаларда илаһи сәнгатькә, музыкага мәхәббәт тәрбияләргә омтыла һәм моңа ирешә дә. Әлеге коллективның репертуарында 20ләп Бөек Ватан сугышы темасына багышланган әсәрләр бар. Без алар хакында җиңүнең 75 еллыгына махсус бер сюжет төшеребез дигән идек, ләкин пандемия безнең планнарыбызны кисте. Шуңа да без әлеге данлы коллектив турында кызыклы видеоязманы архивтан алып, тамашачыларыбызга күрсәтергә һәм алар хакында сөйләргә ният иттек. Оркестрның гадәти булмавы көн кебек ачык. Музыкантлары яшүсмерләр, репертуары башлыча узган гасырның 60-нчы елларына туры килә. Исемнәре дә үзенчәлекле аларның. Риорита 30-нчы елларда популяр булган Пасадобль дигән бер бөек көйнең атамасы икән. Постоянно принимаю участие и городских, республиканских, всероссийских. Оркестр 2000 елда оешты. Шушы вакыт эчендә берничә буын музыкантларны әзерләдек. Риорита киләчәктә иҗат юлын сайлаучылар өчен яхшы трамплин. Бер туктаусыз шәһәр-ара, республика, Россия күләмендәге бәйгеләрдә катнашабыз. Оркестрыбыз соңгы араларда еш кына гран-при иясе була. Бәйгеләрдән тыш Риорита шәһәр чараларында да катнаша. Күптән түгел консерваториядә бер артлы 5 әсәр уйнаганнар. Бу яшь музыкантлар өчен зур сынау һәм дәрәҗә. Ихтияр Кыямов оркестрга 3 ел элек килгән. Шулай да беренче көнен бүгенгедәй хәтерли икән ул. Ул вакытларда бер основной оркестр бар иде һәм балалар өчен. Мин шул башта балаларга электем. Мин анда бер ел йөридем. Аннан инде без шулай основнойга кирдек. Төп оркестрга. Хәзер дә шул төп оркестрда уйныйм. Ул саксофон бик яңа инструмент, миңа ул ошый. Саксофонда уйнарга да бик авыр түгел минемчә. Әмнә Егор Сидоркинның күңеле күбрәк барабанга тарта. Аның тояшчыклары турында егет сәгатьләр буе сөйли ала. Үз инструментын Егор 2нче сыйныфта укыганда таба. Шул вакытта оркестрда уйный башлый. Хәзерге вакытта ул музыка көллиятендә белем ала. Дәресләр арасында оркестрда да шөгыльләнергә вакыт таба икән. Я всегда рад помочь оркестру и приходить сюда, и мне самому удовольствие доставляет. Оркестрның уйнын күзәткәндә үзеннән-үзе җитәкчеләре ничек шул кадәр тигез, дус итеп уйнарга өйрәтте дигән сорау туа. В первую очередь, конечно, это вот именно коллективная игра. Балаларны күбрәк командада эшләү тәрбияли. Аларның бер-берсеннән калышасылары, уйнаганда буталып китәселәре килми. Бер көйне уйнарга өйрәнгәч, кызыксыну тагын да арта. Аларның тизрәк яңа әсәрләрне өйрәнәселәре килә.
Biz sizni video qonaqxona bizga chaqiramiz. Zakat xayriya fondi xizmatkari Abdurahmon Dusmatov bilan әңгәмә quramiz. Jumğa көне xayr көне sahifasına kirişamiz. Assalamu alaykum Abdurahmon Hazrat. Bizning менә zakat fondining ishlanigina natija yasasak narsalar aytырга mumkin Uraza oyi bo'yicha. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Xayrli ertalar, xayrli kunlar. Bu yıl bitinde bilgili bo'lgan şartlar arqasında Ramazan ayında iftar formati, ağız açtırı formati o'zgardi. Ham endi Tatarstan Respublikasi Diniya nazoratının zakat xayriya fondi kun sayın 1000 ga yaqin qaynar rizqdan turgan 1000 ga yaqin iftar jıyılmaların, lunchboxlarini taratdı. Bu albatta masjid mahallalar ham endi Tatarstan muhtasibatlari yordami bilan ishlendi. To'liq ma'lumotga kelganda biz Tatarstan Respublikasining 40 muhtasibatına, ya'ni rayonuna bu iftarlarni taratdik. Ham endi Qozon shaharining 60 ga yaqin masjidine şu iftarlar taratildi. Tağın da uylarına qayta almauchi to'lay taraqda yashab qolgan, qayta uylarına qayta almauchi o'quv yurtlarining shogirdlarına, studentlarına taratıldı. Ham endi boshqa turli uyushmalarga bu iftarlar taratıldı. Ham endi shulay bizning fondimiz qaramag'anda bo'lgan Uraza tutuvchilarga, kishilarga bu iftar jiyilmalari shulay taratıldı. Abdurahmon, siz tilga olib o'tdingiz, avru bolalarni davolao uchun kerakli summalarni jiyu ishi haqida. Necha kerak bora? Yetarlik summa jiyildimi? Muhtoj bo'lgan bolalarga ақша jiyuni e'lon etgan edik. Ham endi biz shu Ramazan oyida bir oy bo'yina 10 bolaga yordam eta oldik. Tağın da fitr sadaqa, ya'ni oziq-tulik jiyilmalari 6-7 kilo ağırlığından turgan oziq-tulik jiyilmalari fitr sadaqadan taratıldı. Bular endi barisi da 700'den artıq fitr sadaqa oziq-tulik jiyilmalari taratıldı. Abdurahmon Hazrat, bugün kimga yordam uyushtiramiz, kimga yordam kerak? Bugün men sizni Samina ismli qizimiz bilan tanishtirib o'zim kela. Ona haligi kunda 7 yosh. Qiz endi 26 atnada dunyo kela. Ham 3-kunga sobiy 26 atnalik sobiy misine qon savog'ini kechiradi. 3 oy bo'lganda şu qizimiz turli operatsiyalar kechira, o'tkara, ham endi Saminaga DCP ham epilepsiya diagnozlarini qo'yalar. Qizg'anishga qarshi 7 yoshlik Samina bizning suylashada ham endi yurida olmay. Samina Sovet chorida tushirilgan multfilmlarni qarorga yarata, ham saf havoda, tabiat arasında, tabiatda onu yuritganlarini bir qata yarata. Bizning qizimiz endi Samina davomli bo'lgan ko'p turli tirnaklantiruv choralarini muhtoj. Ham endi shu tirnaklantiruv choralarini o'tkaruv niyati bilan Zakat xayriya fondi 60 ming so'm ақша jiyuni e'lon etadi. Abdurahmon, şu balaga Saminaga yordam etirga tilәүчеләр булса, акча күчерергә tilәүчеләр булса, нинди ысуллар бар? Аңлатып үтсәгез иде. Saminaga yordam ko'rsatish uchun zakat so'zini yozib, bosh o'rin qoldirib, ko'chirilasi summani ko'rsatib 7715 qisqa nomerini SMS jibarga mumkin. Misol uchun 300 so'm jibarga tilasak, zakat so'zini yozamiz, bosh o'rin qoldiramiz, 300 deb yozamiz, ham endi 7715 qisqa nomerini SMS jibaramiz. Shulay zakat xayriya fondining Qozon shaharida 80 o'rinda maxsus tortmalari o'rnashgan. Shu tortmalarga da sadaqalaringizni solib yordam ko'rsata olasiz. Bizning saytimiz www.zakatrt.ru. Onda bütün ma'lumotlar, bütün rekvizitlar ko'rsatilgan.
Безнең телефон номерыбыз 225-33-22. Шушы номерга шалтыратып, бөтен мәгълүматларны белергә мөмкин. Без Казан шәһәре, Тукай урамы 89-нчы бинада урнашканбыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Безнең белән видео элемтәдә Татарстан Республикасы мөселманнары дини нәзарәте каршындагы Зәкәт хәйрия фонды хезмәткәре Габдрахман Дусмәтов булды. Тапшырыбызны дәвам итәбез. ТСРның 100 еллыгы һәм республикабызда игълан ителгән туган тел елы уңаеннан республикабызда татар азаны конкурсы үткәрелде. Аның идея авторы Рухи моң проекты. Оештыручылар фикеренчә, бүгенге көндә татар макамы белән сыйфатлы итеп азан әйтү тансык күренеш. Бәйгенең максаты азан әйтүдә милли аһәңнәргә басым ясау. Конкурста катнашырга теләк белдерүчеләр шактый булган. Араларында башка милләт вәкилләре дә аз түгел. Беренче этапта үткән бәйгенең нәтиҗәләре инде билгеле. Тулырак алдагы видеоязмада. Рамазан айында республиканың Рухи моң иҗат берләшмәсе Татарстан мөселманнарының диния нәзарәте белән татар азаны дигән бәйге игълан иткән иде. Бәйгегә 130 азан язмасы кабул ителде. Шуларның 7-се финалга үтте. Иң яшь катнашучыга 4, ә иң өлкәненә 85 яшь иде. Алар арасында дин әһелләре генә түгел, мәдәният, сәнгать әһелләре һәм башка һөнәрияләр дә бар иде. Ураза гаетеннән соң бәйгегә йомгак ясалды. Халык артисты Мингул Галиев һәм Татарстан мөхтәсибләренең җыелма тавыш бирү нәтиҗәсендә 3нче урынны Алексеевскидан Рәмис Фәсәхов алды. 2нче урында Илдар Кыямов. 1нче урын ияләре 2: Илзам Хаҗиев һәм Марсель Вагизов. Соңгысының азаны ел дәвамында Болгар радиосында яңгыраячак. Татар азаны бәйгесенең балалар өлеше дә бар иде. Монда җиңүне теләчедән Данияр Ниматҗанов яулады. Аңа бәйгенең иганәчесеннән велосипед бүләк ителде. Бәйгене оештыручылар әлеге проект дәвамлы булыр дип ышандыра. Аларның максаты татар азанының гомуми вариантын һәм берничә мәкамын булдыру, гамәлгә кую. Рамазан айы тамамланды. Изге бәйрәм Ураза гаетен билгеләп үттек. Бүген Шәввәл аеның 6нчы көне. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд алейһиссәлам Рамазан аенда ураза тоткан һәм аннан соң Шәввәл аеның 6 көнендә ураза тоткан кеше ел буена ураза тоткан кебек саналып, шуның әҗер савабына ирешер дигелгән. Билгеле булганча, сахабаларыбыз ураза тотып бетергәннән соң да Рамазан ае үткәч тә берничә ай дәвамында "Я Раббы, минем уразамны кабул итсәң иде" дип түбәнчелек белән дугалар кылганнар. Шуңа күрә дә без ураза сәхифәләренә яңадан әйләнеп кайтабыз һәм Татарстан Республикасы диния нәзарәте рәисе урынбасары Рөстәм хәзрәт Вәлиуллинның бу уңайдан фикерләрен җиткерербез. Әлбәттә, безнең быелгы уразабызның нәтиҗәләренә килгәндә, аның диния нәзарәтенә дә тәэсире зур булды. Безнең гомуми ифтарлар үткәрү гадәтен без эшкә ашыра алмадык. Һәм шуңа күрә шушындый ифтар бокслары, сәхәр бокслары хәзерләүне тәртипкә салып җибәрә алдык. Әлбәттә, бу безнең мәчетләребез, мәхәлләләребезнең мөфтият белән киңәшләшеп эшләүнең нәтиҗәсе булды. Җумһуриятыбыз буенча һәрбер авылда да, һәрбер шәһәрдә дә мохтаҗ кешеләр калмады диярлек. Ул мәсьәләдә безнең игътибарсыз мәхәллә тарафыннан булган, мөхтәсибләр тарафыннан булган, мөфтият тарафыннан булган игътибарсыз мохтаҗлар калмады. Һәрберсенә игътибар барып җитте дигән хәбәрләрбез бар. Менә статистиканы алсак та, республика күләм ифтарга гына 30 мең кешегә таратылды. 30 мең кешегә һәм шуңа тагын өстәмә мәхәлләләргә килгәндә, мәхәлләләр 90 мең ифтар ланчбокслары тараттылар. Һәм инде әйтергә кирәк, бу мәсьәләдә Ярдәм мәчетендә мисалга үрнәккә куеп була, алар исә 60 мең шундый ифтар бокслары тараттылар. Гомумән, менә бу яңа формат безнең киләчәктә дә бу бәлаказадан, бу авыру сырхаудан кутылганнан соң да яхшы практик буларак калыр дип инанабыз. Әлбәттә, гади ифтарларыбыз тормышыбызга кайтканнан соң да шушындый мәчетләргә килә алмаган мохтаҗларга ярдәм кулы сузу механизмын барлыгы дип инанып калабыз. Моның белән генә туктап калмадык. Безнең шушы үз-үзеңне изоляциягә кертү шартын үтәп,
bir мәхәллә безнең мәчете янган иде. Ютазы районының иске Кара Зирәк дигән авылында мәчет янган иде. Шушы мәчетнең яну сәбәбеннән төрле сүзләр булды һәм шул вакытта әйтергә кирәк, бер ай дигәндә ул мәчет аякка бастырылды. Яңа мәчет аякка бастырылды. Аллаһ Тәгалә шул бәла-каза аша ул авылны бөтен Татарстанга гына түгел, бөтен Рәсәйгә танытты һәм шулай итеп шул авылга Аллаһ Тәгалә шундый бәла-каза аша яңа мәчет бүләк итте дип инанып калабыз. Аллаһ Тәгалә шул изгелектә катнашкан һәрбер кешенең изгелекле гамәлен кабул итсен, һәрбер тиененә кадәр биргән кардәшләребезгә аларның хәерләренә Аллаһ Тәгалә изгелек белән дөньяда да ахирәттә дә кайтара күрсен дип дугада кылабыз. Шулай ук әлбәттә хәйрия гамәленә килгәндә 10 баланың авырулар белән авырган 10 балага ярдәм кулы сузылды. Бу гамәлләр бөтенсе Рамазан аенда үтәлде. Әлбәттә бу эш мәхәлләләребез булмаса, мөхтәсибәтләребез булмаса, казиятләребез булмаса, мөфтиятыбыз булмаса, бик күпкә азрак эшләнгән булыр иде. Бик зур рәхмәт сүзләрен әйтәсем килә мәхәлләләр, мөхтәсибәтләр, казиятлар, мөфтият хезмәткәрләренә бик зур рәхмәт сүзләрен әйтәсем килә. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Планетаның төрле илләрендә яшәүче 1 миллиард 700 миллион чамасы мөселман кешесе 24 майда уразага итен билгеләп үтте. Австралиядә яшәүче дин кардәшләребез Рамазан ае тәмамлануны 3 көн бәйрәм итә икән. Бездә Рамазан ае чәчәкле язга туры килсә, Көңгөрәләр илендә хәзер көз ахыры, озакламый кыш башланачак. Аделаида шәһәрендә яшәүчеләрнең тормыш көнкүреше, андагы Рамазанга ит юллары хакында тулырак хезмәттәшебез Финзия Газизова сөйләр. Көзнең җиләк җимешләре. Расында. Афлисуннар. Ничек моторлар. Гаетләп йөрү, Австралиядә гаетләп йөрү дигән гадәт бар. Менә шундай һәр кешене мөселманның өенә киләсез инде, бәйрәм белән котлыйсы. Алар инде көтеп торалар табын әзерләп инде. Өйдә бер кеше булса да инде үй хөрмәте өчен керергә тиешләр инде. Халык керергә тиеш. Шул үй хөрмәте дип, чәй эчмәгән чакта да йортка кереп инде дуга кылып, шулай торып чыгып китәләр инде. Менә шулай өстәлләр әзерләп кунакларны каршы алалар инде. Һәрбер өйдә менә шушындый өстәл. Килгән һәр кешене чәй эчертәләр, гаетләп кешеләр килә. Менә без барында гына бу гаиләгә бер 2-3 кеше килде. Тагын бер гадәт, монда балаларга инде яшь балаларга һәрберсе инде акча бирәләр инде. Акча кем күпне бирә ала, балаларга гаит садакасы дип акча бирәләр. Менә күркәм гадәттә, аннары менә игътибар иткәнегезчә өстәлләрендә ризык бар, милли ризык. Уйгырларның инде һәрбер өстәлнең түрендә тора, ул санса дип атала. Шул аны махсус ураза гаете һәм Корбан гаете өчен пешерәләр. Татарстанга әйләнеп кайтык. Республика башкаласының Йөзек кашы Казан Кирмәнендәге Кылшәриф мәчете. Ул Казан ханлыгы чорының атаклы Җәмигъ мәчете. Һәм 1552 елда әлеге дин йортын яклап сугышканда һәлак булган имам шагыйрь Кылшәриф истәлегенә багышлап төзелгән. 9 ел дәвамында барган төзелештән соң республиканың гына түгел, илнең иң матур мәчетләреннән берсе булып Кылшәриф мәчете калкып чыкты һәм башкалабызның 1000 еллыгында ачылды. Казанның 1000 еллыгына 2005 елда Мәхәббәт бина Кылшәриф мәчете ачыла. Ул Европада булган иң зур мәчетләр рәтенә керә. Кылшәриф мәчете республикабызның һәм мәркәзебезнең үзәк мәчете Казан Кирмәне җирлегендә урнашкан. Мәчет татар халкының күренекле дин әһле Казанны яулаган вакытта вафат булган Сәйид Кылшәриф исемен йөртә. Мәчет 21 гасырда төзелсә дә, тариханың еракларга барып тоташа. Урта гасырда Казан ханлыгы булган чорда Казан Кирмәнендә Җәмигъ мәчет булган. Ул Җәмигъ мәчетнең исеме Әл-Кәбир булган. Һәм инде 1552 елда Явыз Иван гаскәре Казан Кирмәнен, Казан ханлыгын яулап алгач, бу мәчет җимерелә, юкка чыгарыла.
1995 елның 13 ноябрендә Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиев Кылшәриф мәчетен торгызу турында указ чыгара. Ярты ел чамасы узуга аны төзергә керешәләр. Минтимер Шәриф улы Шәймиев безнең архитекторларга әйтәсем килә, гарәпләргә дә, төрекләргә дә түгел, махсус үзебезнең архитекторларга әмер бирә. Шушы Кылшәриф мәчетен татар халкының мәдәниятына туры китереп рәсемнәрен ясарга дип. Кылшәриф мәчетен Явыз Иван тарафынан җимерелгән Җәмик мәчетенә охшатып төзиләр. Кызганычка каршы, мәчетнең сурәтләре тарихта сакланмаган, әмма татар халык аваз иҗатында ул Җәмик мәчет 8 манаралы, ак таштан бик зур булган дип әйтелә, безгә хәбәр кылыныла. Мәчет диварларына, утыргычларга, тәрәзәләргә, ишек пыялларына милли орнаментлар төшерелгән. Алар һәркайсы үзенчәлекле. Әгәр дә игътибар итсәгез, мәчетнең тышкы ягында мәрмәрдә Коръәни Кәримнән дуалар, сүрәләр уеп язылган. Гөмбәзаның Казан бүрге декоратив элементлары ләлә чәчәге белән бизәлгән. Казанга килгән кеше иң беренче чиратта Кремльгә Кылшәриф мәчетенә юнәлә. Кылшәриф мәчете туристларның да түгел, казанлыларны да үзенә җәлеп итеп тора. Көн саен диярлек монда 1000-2000 кеше мәчет белән хозурланырга дип килә. Ә инде бәйрәм көннәрендә бу сан 20 меңгә дә җитә. Кеше үз тормышында күп булса бер-ике йорт төзергә мөмкин. Фатирын да гел алыштырып тормый. Ә менә кошларга адәм балаларыннан аермалы буларак ояларын ел сайын яңартырга туры килә. Һәм ул ояларның төрлелегенә, кошларның креативлыгына шаккатырлык. Мәсәлән, карлыгач үз оясын кыяларга, үй кыякларына балчык белән кипкән үләннәрдән ябыштырып ясаса, икенче бер кош суда yüзә торган кәрзин үрә. Үләннәр белән сарык йоныннан бәләкәй капчык рәвешендә тукылган, агач ботагына эленеп торган ояларда гаҗәеп кызык. Һәм җирдә чокыр казып, бала чыгарасы йомыркаларын шунда саклаучы кошлар да бар икән. Шуннан да киткән кошларым кабат кайтырлар дип җырлана торган җирдагыча, кошларның инде кайтыр вакыты җитте, алар хәзер бездә, аларның кызу эш өсте бала чыгаралар. Шуңа күрә дә мөхтәрәм җәмәгать, ул канатлы дусларыбызны борчымаска, ояларын туздырмаска, аларны тынычлыкта калдырырга чакырабыз. Республика матбугатына күзәтү белән дә танышып узыйк. Хәзер безнең белән элемтәдә Салават күпре журналының баш мөхәррире Зилә Хөснетдинова. Рәхим итегез. Дуслар, ТСРның 100 еллыгы уңаеннан Салават күпре журналының махсус май саны чыкты. Без монда нәни дусларыбызны Татарстан буйлап сәфәргә чакырабыз. Бергәләп алар Татарстанның дәүләт символикасы белән танышырлар. Казанның матур урыннарында булып кайтачаклар. Һәм гомумән Татарстаныбызның төрле районнарында булып, төрле халыклары белән танышачаклар. Баланы кызыклы сәфәр көтә. Салават күпре журналының кыскача эчтәлеге белән таныштык. Хатын-кызларыбызның яраткан басмасы Сөембикәгә дә тукталмый булмас. Әлеге журналның баш мөхәррир урынбасары Гөлнур Сафиуллинаны ишетик.
Hayırlı günler barchagızga da. Сенбика жолының июнь санын biz инде кулыбызга алдык. Ул тиздән сезгә, безнең укучыларыбызга да барып җитәчәк. Журналның бу саны махсус сан, ул безнең яраткан республикабызның 100 еллыгына багышланган. Һәм анда бик күп сәхифәләр, анда урнаштырылган фотосурәтләр безгә Татарстан үткән юл турында сөйли. Аларга карыйсың да, укыйсың да, шул чорның сулышын тойгандай буласың. Шул вакыт яшәгән кешеләрне искә төшерәсең. Татарстанның бүгенге уңышларының нигезлекләр салган икәнен аңлыйсың. Без инде кыштан ук шушы бәйрәм уңаеннан, республиканың зур бәйрәме уңаеннан редакциядә түгәрәк стәл үткәрергә дип планлаштырган идек. Республика тарихында эз калдырган күренекле хатын-кызлар безнең арада байтак, шуларның барысын да чакырып, үзебездә бер шул түгәрәк стәл артына утырып сөйләшербез дип уйлаган идек. Ләкин менә дөньяда булган соңгы хәлләр безнең планнарыбызны азрак үзгәртте. Без түгәрәк стәлне онлайн рәвештә үткәрдек. Менә алар республиканың юбилеен каршылаган көннәрдә үзләре эшләгән чорның кайсы вакытларын искә төшерәләр, сагынып искә төшерәләр. Ул көннәр аларга нәрсәсе белән кадерле? Үзләре эшләгән эш-гамәлләрнең аларга кайсысы якынрак? Алар менә шушы түгәрәк стәлдә шулар хакында сөйләделәр. Бик җылы, бик матур мисаллар белән әңгәмә килеп чыкты. Аны сез дә яратырсыз. Инде бүгенге көн сулышы журналдагы дип әйтик, шундый язмаларның берсе "Мин гаепле кызым" дип атала. Моның авторы Гүзәл Сәгыйтова. Ул инде кыз бу хат, бу язма аның кызы Асылъярга хат. Гүзәл анда бүгенге әниләрнең бик күбесенә кагылган проблеманы күтәрә. Баланы бик иртә эшкә чыгу, баланы калдырып бик эшкә чыгу дөресме, юкмы дигән сорауга җавап эзли ул. Бу язмада сезгә кызык булыр дип уйлыйм. Икенче тагы укучылар һичшиксез яратып укыячак язмаларның берсе "Чак кына соңрак туганмын" дип атала. Ул бүгенге җырчы, бүгенге заманга безнең замандашларыбызга бик билгеле җырчы Ришат Тәхвәтуллин белән әңгәмә. Кызлар колагына гына әйтеп куям. Ул инде иләнергә вакыт дигән сүзне дә сөйли үзенең әңгәмәсендә. Димәк, өмет бар. Сезгә кызык булган язмаларның тагын берсе Казан җиге бренд ул дип атала. Анда безнең читекче Илдар Шәйхетдинов турында сөйләнә. Читек тегү, җигү бик авыр эш. Илдар абый менә шушы эшнең бөтен нечкәлекләрен күрсәтә, сөйләп бирә. Хәтта ул үзенә аның мастер-класслар үткәрә. Мондый теләгез бар икән, аның янына килеп, андый эшне эшләп карарга да була дип әйтик. Журнал бик бай. Бөтенесендә сөйләп чыгу авыр, бөтенесендә сөйләп чыгарга кирәкми дә торгандыр. Ул сезгә әз генә сер булып, сюрприз булып та барып керсен. Журнал аша очрашканга кадәр. Бик рәхмәт. Шул рәвешле республика матбугатына күзәтү белән дә танышып үттек. Синоптиклар бу якын көннәрдә һава торышы җылытачак диләр, көннәр җылыначак диләр, хәтта 23 градус булачак имеш. Менә халык сынамышлары буенча 29 майда көн җылы булса, җәй тулаем җылы булачак икән. Бу фаразларның чынга ашуына өмет итик. Бүгенге көндә күпләргә үзенең тормышны, кешеләрне әйләнә-тирәне яратуы белән үрнәк булырдай кызыклы шәхесләр бар. Шуларның берсе Удмуртиядә гомер итүче Гөлнур ханым Мөхәммәтшина. Безнең яшьлегебез сугыштан соңгы авыр елларга туры килде. Шуңа күрә дә мин укый алмый калдым. Чөнки мәктәпкә барырга киемем юк иде дип моңая ул. Әтиебез Ижбуби мәдрәсәсен тәмамлаган гыйлем кеше иде. Шуңа күрә дә көненә 5 мәртәбә азан тыңлап үстек дип горурлана. Удмуртия башкаласы Ижаудан хәбәрчебез Назир Нугманов әзерләгән видеоязма. Ижауның Костина Мельница микрорайонында шомыртлар аппак чәчәктә. Биредә 2000-нән артык кеше яши. Совет чорында малчылык һәм яшелчәлек белән дан тоткан совхоз буламында. Күчеп килүчеләр арасында эш сөючән татарлар шактый була. Барысы турында иркенләп сөйләшергә өйгә узабыз. Гөлнур апа Мөхәммәтшинаның хатирәләре дә ямле май айы җиңү көненнән башлана. Нәкъ шул көнне дөньяга аваз сала ул. Урамнан тавыш ишетелгән. Сугыш биткән дип. Әби чыгып җигергән. Минем мәле кендекне кисмәгән. Үсә төшкәчтен урамга үзем атлап чыга башлагач, урам тулып элек басуга хатын кызлар эшкә баралар бит инде. Безнең
Біз ауыл башында йықсамай. Босуға ішке баралар. Бүтінісі мені жараталары. Тұтып сиялары бүтінісі. Очеретлап. Тәки соғышны басты бит бұл бала деп. Тәки соғышын тоқтатты бит бұл бала деп. Ұзақ жыллар мені шулай бүтін ауыл халқы жаратып жүрді. Әтисе Габдулхак ага 1944 елда Сталинград өчен кан куйгыч бәрелешләрдә аягын югалтып кайта. Соғышка кадәр 2 баласы булса, соңрак тагын 3 туа. Гөлнур апага мәктәп тәмамлау да насип булмый. Сугыштан соң да тормышлар авыр була. Әтиләре эшли алмый. Җитмәүчәлек үзәкләренә үтә. Күрше авылга жүреп укыдык. 6 классны укыдым. 7 классқа урга барырга күлмәк тә юк, өскә оякка да юк. Шуйттырып, аннан мен укый алмадым. Мен шунда төшеп киттем тавык карарга 13 яшьтә. Илебез байыр, Гөлнур, син дә матур күлмәкләр алып киерсең дия торган булган фирма мөдире яшь кызга. Тырыш хезмәте өчен Казанга комсомол путевкасы бирәләр. Гаять күп бүләкләр белән кайтаннан. 17 яшендә Гөлнур апа авыл советы депутаты итеп сайлана. Алдынгы комбайнчыга кияүгә чыга, 2 улы туа. Соңрак Алабуга ветеринария техникумын тәмамлый. Ирегенә дөньядан иртә китеп бара. Гөлнур апага тагын бер кат гаилә корырга туры килә. Икенче тормыш иптәше белән Ижауга күчеп киләләр дә. Ветеринар булып эшләдек икебез дә бында. Сыер бары, отлар бары, тоналар бары, шундый бой совхозы. Шушы үйне алдык біз. Біз әле отта тоттык. Иптәшем үзе орба ясады, шана ясады. От тоттык. Бәлеке кылын алды да, шуны үзебез үстердек. Сарыклар тоттык, тавыклар нык күп тоттык. Аллага шөкер. Аллага шөкер. И балалар да сыер да сауды, сипарат та йыртты, бүтән эшне эшләделәр. Гаиләдә 5 бала үсә. Шатлыклары белән бергә кайгыларын да күрергә туры килә. Икенче улы Фәнис Әфган сугышына эләгеп, озак кына хәбәре булмый. Аңа бәйле хатирәләре дә яз айларына барып тоташа. Тышка чыгам, ишек ортасына җиткәнем, ике үрдәк бак дип кычкыра бош ичимдә. Эй, бәбәкәйләрем әйтәм, әллә минем баламдан бер хәбәр китердегезме дип. Мин намазлар укып, копка шакылдаган чыктым. Шықсам, балам кайткан. Башка төндә. Тагын бер улы хәрби хезмәткә Чечен сугышына эләгә. Дугаларым исән саклагандыр аларны, ди Гөлнур апа. Ислам нуры үзенең күңеленә кечкенәдән кергән. Әтисе данлыклы Ишбобой мәдрәсәсендә укый. Бабайның мушада бер капчакта бер пытлап арышымы, будай оннамы булган, шуны сатып әтәйме Коръән китабы сатып алган. Безнең әтәй гыйлемей. И әдерек нитә башлагач, шулаймы тернәкләнә башлагач, гел озан әйтте өйдә. Без озан тавышына уянып үстек. Гөлнур апаның 5 баласы да туган йортларыннан очканнар. Иң кечесе күршедә генә яши. Килеп булышып торалар. Елына 2 тапкыр Коръән ашларын уздырабыз, ди Гөлнур апа. Әйтергә ярамаган вакытларда да уразасын калдырмаган. Микрорайонда аларны белмәгән кеше юктыр. Мал табиблары булгач, шәхси йорт хуҗалары ярдәм кирәк булганда капкаларын еш какканнар. Гөлнур апа күптән лаеклы ялда. Күңел юанышы бакчасы бар, балалары, оныклары килеп йөри, шөкер итеп яши. Әстерхан ягынан чыккан танылган шәхесләр арасында без күренекле диктор Абдулла Дубинны, җырчылар Наҗия Тиркулова, Альбина Кенжалиеваны һәм Татарстан халык артисты Зиннур Нурмөхәммәтовларны да атый алабыз. Соңгы вакытта Зиннур әфәнденең иҗат эшчәнлеген, тормыш юлын яктырткан "Эше калды, эзе калды" дигән кызыклы гына истәлекләр китабы дөнья күрде. Матбугат ветераны Рафаэль Сальмушев туплаган әлеге басма хакында хәбәрчебез Раил Садретдинов әзерләгән видеоязма. Зәңгәр күзе, күз кыргыгы, тибрәндереп карама, күз каравын. Казан телевидение студиясында төшерелгән әлеге видеоязмада җырчы Зиннур Нурмөхәммәтовка 41 яшь. Күп санлы тамашачылар хәтеренә ул үзенчәлекле башкару осталыгы, сәхнәдә үзен иркен тотуы белән кереп калды. Татарстанның халык артисты Зиннур Нурмөхәммәтовның исемен мәңгеләштерү максатыннан журналист Рафаэль Сальмушев "Эше калды, эзе калды" дигән китап бастырып чыгара. Рафаэль аганы без күп кенә истәлек китаплары чыгарып, халкыбыз хәтереннән җуела барган сәнгатькәрләребезнең исемнәрен халыкка кайтарушы шәхес буларак беләбез. Шулай соңгы вакытта дуслашып яшәдек инде.
Бик узак еллар ул мәрхүм булгачтан китап чыгаручы булмады. Мин уйладым да, мин аның тормыш иптәше Татьяна Романова белән дә таныш идем. Ул мине таныштырган иде. Аның шул өчесендә үткәрдек, аның белән җидесендә үткәрдек мәрхүм булгачтан инде. Шуннан аның белән туры шулай ук элемтәдә тордым инде. Аның тормыш иптәше Татьяна белән. Шуннан соң инде ул миңа әйтә, менә Рафаэль 15 еллап инде берәүдә аның истәлек, аның турында истәлек китабы чыгарырга кирәк иде дип әйтә. Әмма аңлаучы юк ди. Китап 1 ел эчендә әзер була. Рафаэль ага Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе музее белән кулга-кул тотынып эшли. Зиннур Нурмөхәммәтов белән бергә сәхнә тоткан артистларга мөрәҗәгать итеп, җырчы турында истәлекләр туплый. Бу җыентыкта Зиннур Нурмөхәммәтовның иҗаты да, шәхси тормышы да киң чагылыш таба. Зиннурны инде былайрак әйтәләр инде ул, чөнки ул кош баласы шикелле буйга кешерәк булса да, ул җыр сәнгатенә яңалыклар алып килде. Беренче мәртәбә шулай хәрәкәт, сәхнәдә хәрәкәтләр ясап, биеп, тамашачыны үзенә тартырга тырышып, күңелле җырлар җырлап, шулай иттереп. Әлбәттә, аның биографиясе дә бик катлаулы булган инде. Бик авырлыклар күргән. Ул үзе Астрхан җегете. Аннан соң инде әнисен дә кулга алганнар, әтисе дә ташлап киткән. Балачакларым Астраханда туган булса да, күп еллар мин көнчыгыш якларында яшәдем. Сахалиндә урта мәктәпне бетердем. Аннан соң Владистокларда мин Тын диңгез җыр бию ансамблендә хезмәт иттем. Аннарысы инде мин күп еллардан соң Астраханга кайттым, туган якларга. Әстерханда байтак тәҗрибә тупларга өлгергән җырчының якты йолдызы Казан, Татарстан сәхнәсендә 1969 елда кабына. Казанга гастрольгә килгән талантлы артистны музыка белгече, ул вакытта Татар дәүләт җыр һәм бию ансамблендә эшләүче Мәхмүд Нигъмәтҗанов күреп ала һәм Казанда калырга тәкъдим итә. Шул ук елны бер төркем татар артистларын Мәскәүгә Бөтенроссия эстрада сәнгате иҗат ustaханәсенә укырга җибәрәләр. Алар арасында Зиннур Нурмөхәммәтов та була. Kızlar jırlый, kızlar jırlый, kızlar jırıklı yaşlı, kızlar jırında şatlığım, sağışlarımın başı. Bitiripме, bitirmişe de кайтып җитә дигән шикелле, чөнки ул шомарган җырчы була инде. Ул бит җыр бию ансамблендә эшләү, инде җыр иҗатында канат җәю дигән сүз. Ул дөрестән дә бик матур рус җырларын башкарадыр. Аннан соң инде омтыладыр татар җырларына да. Бәлки аның башта каршылыклар булгандыр татар җырларын җырларга дигән шикелле. Ләкин ул үстендә эшләп үзен шомарта. Шулай итеп, ул безнең төп яраткан җырчыбыз булып республикада шундай күренекле җырчыга әйләнеп китә. Татар композиторларының Зиннур Нурмөхәммәтов башкаруындагы Ватан, тынычлык турындагы әсәрләре татар җыр сәнгате хәзинәсенә керде. Татарстанның халык артисты Зиннур Нурмөхәммәтов 2003 елда дөнья куя. Соңгы көннәренә кадәр сәхнәдә була. Аның җанга ятышлы лирик тавышы, ачык йөзе, позитив артистлык темпераменты, сәхнәдә тудырган образлары тамашачылар хәтерендә һәм телевидение фонды язмаларында саклана. Хәзер әлеге игелекле вазифага Рафаэль Сәлмушевның «Эше калды, эзе калды» дигән китабы да кушылыр. Чын артист кабатланмас эстрада җырчысы турындагы җанлы истәлекләрне яңа басма үзендә туплаган хәлдә киләчәккә илтер.
Финляндия ислам җәмгыяте имамы Рамиль хәзрәт Беляевның бу илдә яшәүче татарларның тарихы турында китабы дөнья күрде. Китапта тарихи фактларда күзәтү һәм анализда урын алган. Фотолар арасында Шихабетдин Мәрҗәнинең 1914 елда Финляндиягә килгәч төшкән сурәте дә бар. Бу хакта Татар-информ агентлыгы хәбәр итә. Милләттәшләребезнең дини тормышындагы яңалыкларны Ләйсән Хәснуллина җиткерер. Ләйсән, хәерле көн, сез сиңа. Рәхмәт, Илдар, Гөлназ. Әссәламу алейкум, мөхтәрәм дин кардәшләребез. Җомга көне мөбарәк булсын. Соңгы мәгълүматлар буенча Ульяновск шәһәрендә 50 меңнән артык милләттәшебез гомер итә. Шуның өстенә ислам динен тотучылар тагын бик күп мөселман дин кардәшләребез бар. Алар өчен шәһәрдә 12 мәчет эшли. Мәчетләр күп булса да, хәләл ризыклар белән сәүдә итүче кибетләрнең аз булуы турында халыкта еш ризасызлык сүзләре ишетергә туры килә иде. Шушы көннәрдә генә Ульяновскта тагын бер хәләл кибет ачылды. Шуннан да меңләгән мөселман яшәгән шәһәрдә хәләл ризык сатучы сәүдә нукталарының аз булуы бүген генә чыккан проблема түгел. Именно безнең хәләл ит белән берсәк безнең проблем булды. Чөнки безнең хәләл ит центральный мәчеттә генә булды. Калганы уже ерак за Свиягыда, теге Европада бик кат ерак. Шунда мондагы халык, күп халык сырадылар. Менә шунда хәләл итләр чын мөселман суйган бисмилля Аллаһу акбар дип хәләл итләр булса иде дип. Менә ниһаять биек Тукаебыз язганча Семберләрнең 7 корбан чалып сораган теләкләре тормышка ашты. Борынгы шәһәрнең татарлар күпләп яши торган районында бүген хәләл кибет ачыла. Картларга әйбәт була, якын җиргә инде кирәк әйберләрне шуннан аласың. Bütün нәрсә бар монда. Каягына барсак та магазиннарда bütün доңгыз ите, шул алта белә, доңгыз ите дә чабалар, мөселман ите дә чабалар. Мөселман ите юк магазиннарда бер каяда. Менә шундый магазиннар безгә күбрәк кирәк. Камыр эше белән эшли алмыйбыз инде, олы яшьтә булгачтан. Бу магазинга кибеткә килгәчтән нәрсә генә тели яның, әмма нәрсә дә бар. Һәрбер безгә мәгълүм, Чувашстанның Шыгырдан һәм Урмай авылы татарлары күпләп тирлек асрап, тирә-юньдәге шәһәрләрне элек-электән ит белән тәэмин итәләр. Бүгенге кибетне ачучы абыйлы энеле Линар һәм Самат Тикмиевларның да әти-әниләре шунда яшиләр. Хуҗалыкта дистәләгән эре-мөгезле мал туартталар. 30 сыер, тавыкларның саннарын белмибез ки, үрдәкләр дә, казлар, меңәрләп баш казлар. Алсу белән Шамил Тикмиевлар гаиләсе әллә ни зур түгел, гаиләдә 2 егет үсә. Бүген инде үзләре дә гаиләле. Балаларым әлхәмдүлилләһ шөкер, ураза аенда ураза тоттылар. Аракы эчмиләр, тәмәке тартмыйлар, Аллага шөкер, җәштән үк үзебез белән терлекләр карадыштылар, бурыштылар. Хуҗалар белдергәнчә, яңа ачылган кибеттә бар тик авылда җитештерелгән экологик продуктлар гына сатылачак. Продукция бар монда үзебезнеке дә, бар Самарадан да, бар Чувашидан, Татарстандан да. Бөтен продукция сертификат белән хәләл натураль продуктканы химиясыз. Саматның киләчәккә дә планнары зурдан. Әгәр эшләре җайга салынып, сәүдә уңышлы китсә, ул хәләл ит ризыклары җитештерү цехында ачарга ниятли. Хәзер бергәләп Казакстан Республикасында урнашкан мәчетләр буенча сәяхәт итеп кайтыйк. Казак далаларында ислам диненең таралуына күп өлешне татарлар кертә. Екатерина II вакытында ук казаклар белән аралашырга һәм үзара җылы мөнәсәбәтләр төзергә патшабикә укымышлы татар муллаларына мөрәҗәгать иткән. Бүген исә Казакстан Республикасында мөселманнар җирле халыкның 70%-тан күбрәген тәшкил итә. Казак дәүләтендә тирәнис калдырган татар мәчетләре белән тулырак Таңсылу Насырова таныштырыр. Нурсултан шәһәренең Яшел яки Татар мәчете 1887 елда сәүдәгәр Нур Мөхәммәд Зәбиров тарафыннан салына. Бүген дә нык басып торган диварны Бохара белгечләре төзи. Кызганычка каршы Аллаһ йорты бүгенге көнгә кадәр сакланмаган. Гыйбадәтханә башта яна, кабат төзелә һәм 1930 елда бөтенләй юкка чыгарыла. Бүген исә җирле халык тарафыннан мәчетне кабат торгызу өстендә эш алып барыла. Шулай ук Казакстанның башка шәһәрләрендә дә татарлар төзегән мәчетләр байтак. Мәсәлән, Актүбә шәһәренең Үзәк мәчетенә нигезне 1901 елда Әхмәт Фазыл Корбанаев сала. Милләттәшебез калада иң беренче мулла була. Җидебулат шәһәренең татар бистәсендә дә милләттәшләребез төзегән бер манаралы таш мәчет бар. Аллаһ йортына нигезне 1910 елда данлыклы сәүдәгәр Мусиннар сала. Җирле халык арасында бер риваят бар. Мәчет белән Мусиннар өен җир асты юлы тоташтырган диләр.
киттеләр. Һәм әлеге юл буйлап Латиф Мусин урамга да чыкмыйча мәчеткә намаз укырга йөргән. Казакстанда татар авылы да бар. 19 гасырда 7 Пулатка якын урнашкан Башкүл авылын Насыр бабай нигезли. Авылда бүген дә Насыровлар тукымы гомер итә һәм Рөстәм исемле татар мәчете эшли. 1905 елда 7 Пулат мәчет проектына акшатып, Павлодар шәһәрендә Ак мәчет калкып чыга. Сәүдәгәр Әбделфәттах Рамазанов тарафыннан төзелгән бина бүген дә татарларның олы символы булып тора. Отрау шәһәрендә барлыгы 6 мәчет бар, шуларның берсе Коспан мулла мәчете. Гыйбадәтханә беренче мулла исемен йөртә, ә мәчеткә нигезне татарлар күмәкләшеп сала. Казакстанның элеккеге башкаласын Алмата шәһәрен Фатыйма мәчете балкыта. 19 гасырда татар бистәсенә нигезләнгән гыйбадәтханә бүген дә эшли. Костанай шәһәренең мәчетен сәүдәгәр Әбделвәли Яушев нигезли. Үз вакытында мәдәният йорты, кинотеатр, филармония булган бина бүген төзекләндерүдә һәм тиздән үзенең ишекләрен кабат ачачак. Җаек шәһәрендә исә борынгы 1864 елгы Кызыл мәчет бар. Бөек Тукай эзләрен хәтерләгән Аллаһ йорты советлар заманында ябыла, җимерек аяныч хәлдә була. Бары тик 2006 елда гына мәчет үзенең ишекләрен кабат ачып җибәрә. Гомумән Казакстанда татарлар тарафыннан салынган мәчетләр шактый һәм бер сюжетта күрсәтергә бернинди вакыт та җитмәс. Татарстанның от казанган мәдәният хезмәткәре Мәдинә Фәтхи кызы Рәхимкулованы төбәкләрне, шәхесләрне өйрәнүче 20дән артык китап авторы буларак беләләр иде. Мәдинә апа да гомер буе үзе дә гыйлем ала, гыйлем бирә. Ул Татарстанда да танылган шәхес булды. Казанның татар матбугаты да аны үз итте. Мөгаллим күптән инде безнең арада юк. Оренбургта яшәүче милләттәшебез Хәзирә Әбделманова укытучысы турында милләт анасы дип аталган китап чыгарган. Оренбургтан репортаж. Китап авторы Хәзирә ханым Әбделманова да 90-нчы еллар башында Мәдинә ападан дин сабагы алган кеше. Укытучы, соңрак Оренбургдагы Хсәйния мәдрәсәсен һәм Мәскәүдә Ислам университетын тәмамлаган әзерлекле белгеч. Оның институтта диплом темасы да мәгърифәтче мөгаллимә Мәдинә Фәтхи кызы Рәхимкулованың Оренбург төбәгендә ислам мәгърифәтенең тарихи үсешен тикшерүе дип атала. Бу устазы турында 3нче китабы. Мәдинә апа турында данлыклы язучыларның әсәрләрен җыйдым һәм үзебезнең якташларның мәкаләләрен җыйдым. Мәдинә Фәтхи кызы Рәхимкулова үзенең күпкырлы белемнәре белән күпләрне сыкландырды. Инде хәзер остаз укучылары белән үзе горурлана алыр иде. Хәзирә ханым әле 3 татар шәхесенә таш тактада урнаштырды. Мәдрәсә Хсәйниядә укыткан мөгаллим Шәйхзадә Бабич белән Муса Җәлилнең укытучысы булган шагыйрь Төхфәт Чинәкәйгә. Габайла Мөэмин Фәрәдүди безнең авылда туып, ул шагыйрь, галим, шулай ук инкилабка хәтлек мәдрәсә Хсәйния мәдрәсәсендә укыткан мөгаллим. 3нче тактаны куйдык 2016 елны Багышта Мөэминовага. 11 ел дәвамында Чуваш Республикасының Урмай мәдәният йортында үткәрелә торган Арт Мәдхия мөселман җырлары төбәкара фестивале быел дистанцион рәвештә узган. Фестивальдә Чувашстан, Татарстан республикаларыннан, Ульян, Төмән өлкәләреннән милләттәшләребез катнашкан. Бүгенге җиткәсе мәгълүматлар менә шулар иде. Аллаһ Тәгалә кушканнарны тәп тыйганнарыннан тыйлып яшик Илдар, Гөлназ. Амин, шулай була күрсен, рәхмәт Ләйсән. Саба районында бәрәңге утырту эшләрен төгәлләгәннәр. Менә шундый сөенечле хәбәр. Яңалыклар белән таныштыруны хәбәрләр редакциясендә хезмәттәшләребез дәвам итәр. 10 минуттан без сезне кабат манзарада көтәбез. Хәерле көн, кадерле тамашачылар. Саумысыз, телевизор караучы милләттәшләр, Манзара информацион музыкаль тапшыруы үзенең 2нче эш сәгатен башлап җибәрә. Бүген 29 майда бөтен дөньяда дөрес туклану һәм сәламәт аш кайнату системасы көне билгеләп үтелә. Табиблар ашаган ризыкларыбызның сыйфатын яхшыртырга, күләмен киметергә өнди. Май ахырындагы башка бәйрәмнәрне дә барлап үтик. 31 майда химиклар һәм адвокатларның һөнәри бәйрәме. Һәм аксыл чәчле хатын-кызлар, бладинкалар көне билгеләп үтелә. Әлеге бәйрәмнәргә мөнәсәбәте булган тамашачыларыбызны тәбриклибез. Гөлназ, сине дә котлыйсы була инде алайса? Әлбәттә. Мөхтәрәм җәмәгать,
Шәүвәл уразасын тотучылар игътибарына астрономик мәгълүмат. Сәхәр бүген 1 сәгать 29 минутта тәмам була. Кояш 3 сәгать 9 минутта чыга һәм 20 сәгать 12 минутта байый. Һиҗри ел исәбе буенча 1441 ел Шәүвәлнең 6-нчы көне. Татарстанның халык артисты Зиннур Нурмөхәммәтов турында яңа истәлекләр китабы басылып чыкты. Китапны дөньяга чыгаруучы Рафаэль Сальмушев. Бүген шулай ук күренекле китап галиме, Татарстан фәннәр академиясе академигы, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Әбрар Кәримуллинның тууына 95 ел. Мөхтәрәм галимне дә яхшы, хәерле сүз белән искә алырбыз. Июнь айыннан Россиядә эчке туризм объектларының эшчәнлеге җайга салына башлаячак. Беренче чиратта шифаханәләр ачылырга тиеш. Соңрак ял йортлары, кунакханәләр эшли башлар дип планлаштырыла. Карантинга, изоляцияга сәбәп булган вирус чигенер, тормыш әкренләп үз җаена кайтыр дигән өмет белән хәерле яңалыклар көтәбез. Безнең авылдагыча әйтсәк, авызыңа сарымай дип, менә шушы шатлыклы вакыйгаларны көтәбез. Һәм әлбәттә дөнья яңалыкларына күзәтү белән дә танышык. Хезмәттәшебез Алия Сәлимҗанова әзерләгән видеоязма. Сантьягода урнашкан Пуэнте-Альто шәһәренең мэрия хезмәткәрләре пандемия аркасында барлыкка килгән кризистан зыян күргән мохтаҗ кешеләргә ризыклата ярдәм итә башлаган. Беренче 1020 тартманы шәһәр мэры Герман Кадина һәм администрация хезмәткәрләре ияләренә тапшырганда инде. Кризистан интегүче урта хәллеләр катламына әлеге ярдәмне китереп җиткерү өчен без мэрия командасы белән барлык кешебезне куйдык. Май уртасында Чили хөкүмәте азык-төлек тутырылган 2,5 миллион тартма таратылачагы турында хәбәр биргәч, Сантьягоның ярлык кварталларында ярдәмне сузмыйча тизрәк өләшүне таләп иткәннәр. Безне кайгыртулары бик күркәм, ләкин бер яктан да якланмаган олы яшьтәге кешеләр бар бит. Алар ярдәмгә бездән дә ныграк мохтаҗ ди, шунда яшәүче ярдәмне алырга өлгергән кеше. Грузия хөкүмәте комендант сәгатен һәм гадәттән тыш хәл режимын бетерергә карар кылган. Ләкин таҗлы вирус инфекциясын таратмау өчен кертелгән кайбер чикләүләр алга таба да дәвам итәчәк. Шулай итеп, илдә җәмәгать урыннарында, офис кибетләрдә битлек режимы һәм социаль дистанцияны саклау үз көчендә кала. Кунакханәләр, спорт заллары һәм сәүдә үзәкләре Грузиядә әле һаман да ябык, ә рестораннар өйгә китереп бирү режимында эшли. Мәдәният һәм спорт чараларында үткәрергә ярамый. Җәмәгать транспорты шулай ук эшләми. Такси йөртүчеләргә битлек кияргә кушылган һәм машина салонындагы кеше саны 2-дән артмаска тиеш. Әлегә Тетрицкарой районы тулысынча, Болнис районындагы Мушевань белән Гетто авыллары карантинда. Манзарада без гадәттәгечә сөйләм культурасы мәсьәләләрендә читләтеп узмыйбыз. Милләттәшләребезнең сөйләмендә шушындый бер хата бик күңелгә тия. Ул да булса әммә дә ләкин дип сөйләүләре. Икесе дә мөстәкыйль мәгънәгә ия каршы кую теркәгечләре. Ләкин аларны ни өчен бергә кулланалардыр, монысы минем өчен табышмак булып кала. Яки әммә генә дип, я булмаса ләкин дип кенә әйтү дә җитә бит. Татарстанның халык язучысы Марсель Галиевның мондай юллары бар. Тел байлыгы, буыннан буынга күчә барган ганимәтле мирас. Халык бәгыренә язылган тере сүзләр йолдызлыгы. Без дә менә шул кадерле мирасны барлау өчен дәвам итик. Эфирдә Әткәмән-кәмнең теле сәхифәсе. Хәтта олы кешеләр бик еш булмасалар да кайбер авазларны дөрес әйтә алмау белән аерылып торалар. Бу күренеш балаларда ешрак була. Алар гадәттә р авазын әйтә алмыйлар. Л авазын әйтүдә кыенлыклар кичерәләр, ләкин тора-бара балалардагы бу кимчелек бетә, алар инде бу турыда бөтенләй уйламыйлар да, һәм без олылар да әлләни артык борчылмыйбыз. Чөнки мондый күренеш аларда яшьлек белән, балалык белән барлыкка килгән дип уйлыйбыз, һәм ул чынлыкта шулай була да. Ә менә кайбер олы кешеләрнең айрым авазларны әйтә алмаулары гомер буена саклана. Менә гарәп теленнән кергән кайбер сүзләр бар. Тәсир, тәмин, тәсрат, тәминат һәм башкалар. Мондый сүзләрне тәймин, тәйсир, тәйминат, тәйсрат дип әйтәләр. Һәм шул кадәр күнегәләр, булай әйтүдән алар уңайсызланмыйлар да.
Моның сәбәбе нидә икән дигән сорау туа. Әлбәттә, ата-аналар, олы кешеләр баланың шушылай сөйләшүенә яшьтән үк игътибар итеп җиткермәгәннәр. Яки баланың әйләнә тирәсендә менә шулай сөйләшүче кешеләр булган. Әгәр дә максатка юнәлешле рәвештә эшләгән вакытта бу кимчелекне бетерергә мөмкин. Ни өчен шулай барлыкка килә? Безнең сөйләмебездә сүзләр сузык, тартык авызлардан торалар. Һәм инде икенче җөмлә гадәттә тартык авыз белән башлана. Бала, көннәр, төннәр һәм башкалар. Ягъни икенче иҗек тартык авыз белән башлана һәм инде гадәттә тартык авызларны әйтү ул инде ачыклык, төгәллек таләп итә һәм безнең авызларыбыз дөрес яңгырый. Бу тәэсир, тәэмин сүзләрендә игътибар итсәк, ике сузык авыз бергә килә. Тә, аннан соң сузык авызы. Һәм шушы ике сузык авызны ачык итеп, дөрес итеп әйтүдә кимчелек барлыкка килә. Ягъни авызын тартык авызны әйткәндәге кебек, ничектер терәбрәк, ачыграк итеп әйтергә кирәк. Тәэмин, тәэсир, тәэминат һәм инде әлбәттә безнең сөйләмебездә ачыклык, дөреслек барлыкка киләчәк. Әлеге сәхифәләребезнең төп максаты батырларга аяусыз сугышта яуланган тыныч тормыш өчен рәхмәтебезне белдерү булса, тагын бер әһәмиятле ягы ил хәтерен киләчәк буыннарга тапшыру. Чөнки Әдип Маликов язганча, онытсак үткәнне, оныклар санамас бүгеннең кадерен. Бик хак әйтелгән, алдагы видеоязмада Яшелүзән районының Күгәй авылыннан Казан федераль университеты студенты Ризалә Гыйләҗева үзенең бабасын искә алыр. Минем бабам Гыйләҗев Әбрареддин Гыйләҗ улы 1908 елның 25 август айында Яшелүзән районының Күгәй авылында дөньяга килә. 20 яшендә Кызыл армия сафларына алына. 3 ел хезмәт итеп кайткач, 1 елдан соң матур итеп гаилә кора. Тормыш иптәше Хадиша белән 4 бала үстерә. Илебез тарихында иң вәхшәтле, иң куркыныч бөек ватан сугышы башлангач, Әбрареддин балаларын, хатынын, ватанын фашизмнан яклау өчен 1942 елның февраль айында сугышка китә. Ул пулеметчылар рәтен тулландыра. Көчле сугышлар барышында Әбрареддин контузия ала һәм Вологда шәһәрендә дәвалана. Ләкин бу батыр көрәшче өчен иң соңгы сугыш була. Хәрби комиссия бабаемны туган ягына кайтарып җибәрә. Хәрби хәрәкәтләрдә катнашканы өчен Әбрареддинга Ватан сугышы ордены бирелә. Бөек җиңүдән соң Әбрареддин белән Хадишәнең 6 баласы туа. Лаеклы ялга кадәр бабаем күмәк хуҗалыкта ат караучы булып эшли. 77 яшендә якты дөньядан китсә дә, аның рухы әле дә истә. Әбрареддинның балалары әтисенең туган нигезен бүгенге көндә дә карап, яңартып торалар. Бабаем, сине шушы фотосурәтең аша күреп кенә белсәм дә, синең исемеңне ишетүгә күңелемне горурлык хиссе иңләп ала. Син һәр вакыт минем йөрәгемдә, син мәңгегә минем хәтеремдә. 1941 елның август айында Габделсәлам Сәмәтов та корал тотып яуга чыгып китә. 4 баласы әниләренә сыенып ятим калалар. Сугыштан килгән сирәк хатларының берсендә Габделсәлам болай дип яза: "Хашига, тормышның авыр ягы сиңа калды. Ләкин картлар әйткән фикерне онытма. Табагачның сабы озынрак булган сайын кулыңны пешермәс.
Ягъни балаларны үстерү ни кадәр генә авыр читен булса да түз, үсеп җиткәч алар сиңа ярдәмче булырлар дигән фикерен салган Габделсәлам абзый. Хезмәттәшебез Гөлинә Шәймуллина әзерләгән видеоязма. Бөек Ватан сугышы батырлары белән танышуыбызны дәвам итик. Бүген Ширмешән районының Кара Чишмә авылы егете Габделсәлам Саматов хакында сөйләрбез. Ул Сөләйман Мулла гаиләсендә дөньяга килә. Кечкенәдән Мулла малае дип җанына тиеп интектерәләр. Башта колхозга кертмиләр, сугыш чыккач районга чакыралар, әмма кире боралар. Үзенең кордашлары Мингалим Гамиров, Җаббар Мортазиннар белән ул НКВД тармагына эләгергә тели. Ләкин алмыйлар. Син Мулла малае, ышанычсыз, син Кызыл армияга кирәк түгелсең дип 2 мәртәбә бурып кайтаралар. Хәлләр булай барса, Мулла малае түгел, хәзрәт малайлары да җитмәсәле дигән Габделсәлам абый үзе. Әйткәне рас килә. 3нче баруында аны сугышка алалар. 1941 елның 18 августы. Кызыл Әмиага нибары 5 яшь. Ул бүген дә әтисен озата баруын, аның кызым Ширмешәнгә барып кайтам әле дип әйтүен хәтерли. Әтиемнең бар тик кечкенә хаты килә. 3нче хатны әнием булайрак хәтерли иде. Әнием шуңа балалар. Барыгызга да бик күп сәламнарымны җибәрәм. Бу хатымнан Мәскәү һәм Ленинград шәһәрләре арасындагы окоптан язам. Командирлар бик нык ашыктыралар. Приказлар бик кырыс яңгырый. Бүген иртәгә сугышка керәбез дигән хәбәрләр йөри. Тормышны алып бару синең бер үзеңә калды. Гаиләдә 6 бала, 6 кеше. Билгеле бик авыр булыр. Җиңел булмас. Игә кайтуыбызны өмет итеп, тәмам итәм бу хатымны. Сәлам абзыйның 314-нче укчы дивизиядә хезмәт итүе билгеле. Якташы Киркәле кешесе Кыяметдин Галәветдинов белән бергә чолганыштан качканнар. Ләкин Сәлам абзый аерылып калган. Мин качмыйм. Тотып алсалар кыйнауга түзә алмыйм. Союзга кайтсам да миңа көн юк, нәселем чирек, әтием Мулла минем дигән. Фашист тоткынлыгында каннарын шактый эчкәннәр. Үзләренә кабер казытуда, ачлык та, мәсхәрә кылуда калмаган. Сугыш тәмамлангач авылга 25 кара хәбәр килә. Кара тамга диләр аны халыкта. Шуларның берсе Саматовларга юлланган була. Анда гаилә башлыгы Габделсәлам Саматов хәбәрсез югалган диелә. Әнием шушы көнне гомер буена онытмады. Әтиегез өчен кайгырып елый да алмадым дип мин дия ул. Чөнки бу көнне минем башымда башка уй, башка нәрсә мине бораулады. Иртә белән мин сездән ашатып эчерттем. Төш белән шулай ук ашата алдым. Кич белән ашатырга иде бер нәрсә юк. Кемгә барыр микән? Кемдән нәрсә сорый микән? Менә шулай хәтеремдә калган минем авырлык. Сугыш һәссез генә үтми. Күп санлы югалтулар, ачлык, белгенлек белән бер рәттән тирән җан яраларда калдыра. Алар сугыш чоры кешеләрендә һаман да төзәлмәгән. Шушы вакыйгаларның шаһиты булмаган кешеләр дә әлеге яраның сызлавын саргайган хатлардан укып, әби-бабаларының каберләренә барып, гаиләләренең хатирәләрен тыңлагач, тагын да тирәнрәк тоя башлый. Яңа гасыр телеканалының җиңүнең 75 еллыгы уңайыннан игълан иткән Батырларга хат проекты үзенең эшен дәвам итә. Бүген дә сездән килеп ирешкән хатларның тагын берсен укырбыз. Безгә Казаннан Фәрид Хозырхан улы Галимов мөрәҗәгать итте. Ул үзенең әтисе Хозырхан Галимовның язмышын ачыкларга булышкан игелекле бер кеше Үзәкбай Пангәрәй улы Куванышев турында сөйләүебезне үтенә. Үзәкбай яшьли ятим калып балалар йортында үсә. Әтисен узаткан мизгелләрне генә бераз хәтерли. Ләкин әтисенең бердән-бер фотосурәтен кадерләп саклап, аннан һич тә аерылмый. Казан дәүләт университетының механика-математика факультетын тәмамлый, Мәскәүдә эшли, 58 ел шунда яши. Фән кандидаты була, студентлар укыта, өйләнеп җибәрә. Ләкин гомере буе әтисенең "мине эзләп тап мине" дип тәкърарлаганын ишетеп яшәгәндәй була. Интернетта хәтер сайтлары ачылгач, кызы ярдәмендә компьютерны үзләштереп эзләнә башлый һәм 2013 елны таба да.
Әтисе Пангәрәй Куванышев, бақсан күрсәң 11-ші армияның 254-ші үкші дивизиясында 933-ші полк солдаты болған екен. 1941 елда шул елның азағында өліп тә кеткен. Әтисенең жәсәден дәзләп табуға ирешкән Үзәкбай. Шуннан дусларга, туганнарга иң газиз кешеләрнең язмышын ачыкларга булыша башлый. Бу игелек инде аның бер гамәленә әйләнеп китә. Бүгенге көндә Үзәкбай Пангеревич Бөгелмәдә яши. 85 яшында да үлгән солдатларны ачыклау буенча бер коллектив кадәр эш башкара икән. Үзенең әтисен табу бәхетеннән тыш, ул күп кенә башка ватандашларыбызга да мин таптым сине әткәй дип әйтерлек дәрәҗәдә булышлык күрсәтә. Рәхмәт яусын. Мондый кешеләребез күбрәк булсын иде. Шын күңелдән рәхмәт әлгә хәбәрне җиткергән тамашачыбызга. Инде тапшыруыбызны дәвам итеп, хәзер сүзне Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Камал театрының музей мөдире Луар ханым Шакирҗановага бирәбез. Кадерле Фатих абзыебыз, минем гомерем буе сине күреп сөйләшәсем, сиңа хәтта хат язасым килә иде. Ә быел шундый мөмкинлек туды. Без сугыш корбаннарына хатлар язабыз, һәм алар сезгә барып ирешер дип ышанабыз. Быел синең яшь гомереңне үзгән, хыялыңны, талантыңны кискән, каһәр төшкән сугышның тәмамлануына, бөек җиңүгә 75 ел тулды. Чаллы районының Мусабай авылында, хәзер ул Тукай районы дип атала, яшәгән Шакирҗан бабам белән Гөлҗамал әбием, алар синең газиз әтиәнең бер артлы сугышка 4 улын озата. Сәлимҗан абыйны, минем әтием Галим абыеңны, сине һәм төпчек энекәшегез Хайдар абыйны. Бу сугышта 5 улын да югалткан аналар да байтак булган. Шөкер, сезнең эшегез имгәнеп булса да әйләнеп кайтканнар. Тик син хәбәрсез югалгансың, Фатих абзый. Минем әтием Ржев янындагы сугышта каты яралана. Аның оша сөягенә снаряд кыйпылчыгы төшә. Кан эчендә аны Кыр госпиталенә алып киләләр. Шунда ул авыр хәлдә булуына карамастан еще один Шакирҗанов дигәнне ишетеп кала. Яралы бер егет белән аны озын арбага салып, бомбалар астында Калинин шәһәрендәге госпитальгә алып китәләр. Ул Тверь шәһәре хәзер. Әти госпитальдә 3 ай гипста ята. Синең турында сорашып карый, ләкин берни дә белә алмый. Ржев янындагы сугышны тарихчылар Сталинград өчен сугыш белән тиңлиләр. Анда аяусыз кан кыеш булган. Безнекеләр искиткеч бихисап күп югалтуларга дучар булган. Госпитальләрдә ут эчендә калган. Шулай итеп без синең гомереңнең кайда ничек изелгәнен белмибез шул, Фатих абзый. Бер гаиләдә үскән абыйлы энеле 2 туган, бәлки сез сугыш кырында да бер-берегезнең изеннән йөргәнсездер, ләкин фани дөньяда күрешә алмагансыздыр. Бакылыкта очрашырсыз. Минем әти сугыштан бер аягы кыскарып, таяк белән кайта. Гомер буе укытучылык эшен дәвам итә. Ул 90-нчы яшендә бөек җиңүнең 60 еллыгы якынлашканда арабыздан китеп барды. Ә синең исемең, Фатих абзый, туган авылың Мусабайда сугыш корбаннары истәлегенә куелган һәйкәлгә язылган, шулай ук хәттер китабына кертелгән. Аннан соң синең турында язылган бер шигырь бар. Аның соңгы куплетларын мин хәзер сиңа җиткерәсем килә. Безнең әниебез син матур җиңги дип йөрткән Хатира апаң синең гаҗәеп моңлы тавышың турында, тыңлап туймаслык җырчы булуың турында сөйли иде. Бу шигырь уел ки дип атала. Син яраткан җыр. Аны синең абыеңның кызы, минем апам, күренекле татар шагыйрәсе, Татарстанның халык шагыйре, Тукай премиясе лауреаты Лена сеңлең Шагирҗан язган. Сугышта хәбәрсез югалган Фатих абзыем истәлегенә.
Эй, кызым дияни, уял киен. Фатих абзаңнан да ыстарак жырлағанын белмим бір кімнің дә. Гомере генә булды кыскарак, сузып жырлый иде мәрхүм, бигрәк иркен иде сулышы, өзелепләрлә калды ярты юлда, каян гына чыкты сугышы. Эй, ул көннәр, күпме газиз ирләр, әрәм булдыласың бәгырләр. Уйылып, уйыл гына ага, җырлар озын, кыска гомерләр. Хәтер булып гүя үткәннәрдән, агыла да уйыл агыла, әллә килә безгә сәлам булып, әллә китте Фатих абыйга. Син, Фатих абый, гаиләдә корырга өлгермәгәнсең. Бәлки синең дә җырчы, талантлы балаларың булыр иде. Бу аяусыз сугышта 25 миллионга якын гомер өзелгән. Шуларның берсе син. Бөек җиңүгә син зур өлеш керткәнсең. Бер яшь гомер. Шакирҗан улы Фатих Шакирҗанов. Рухың шат булсын, урының җмакта булсын. Сине бер кайчанда догамнан калдырмыйм. Луара сеңдән Шакирҗанова, Татарстанның халык артисткасы. Күренекле галим, сугыш ветераны, Тукай бүлеге иясе, Кылгали исемендәге халыкара премия лауреаты Әбрар Каримуллинның тууына 95 ел. Ул 1925 елның 29 майында Саба районының Шәбия Шүрши авылында дөньяга килгән. Без тарихта эзлебез, тел милләтнең сакчысы, язмыш дип аталган һәм башка бик күп китапларында Әбрар ага тарихыбызны, беренче татар китапларының барлыкка килүен, фән һәм мәдәният үсешен, тел белән бәйле мәсьәләләрне яктырта. Борынгы татар басмаларын чит телләрдән эзләтеп Казанга кайтарта. Милли хәрәкәттә актив катнаша. 20 ел элек арабыздан киткән әлеге олпат шәхесне фикердәшләре һәм аның эшен дәвам итүчеләр һәрвакыт юксынып искә алалар. Шуннан да милләт каршында Әбрар аганың башкарган хезмәтләре бихисап. Китап дөньясына сәяхәт һәм бигрәк тә татарлар исеме һәм җисеме дигән китаплары инде күп кенә зыялыларның, сәясәтчеләребезнең өстәл китабына әйләнде. Ул безнең милләттәшләребезгә хакны нахактан, ялганны дөрестлектән аерырга өйрәткән бер басма. Саба районы Шәби Шүрши бер урамлы кичкенә генә бу авыл Әбрар Каримуллин эзләрен суытмыйча саклый. Юл читендә үскән бәбкә үләннәр кичкенә Әбрарның нәни аякларын иркәләгән. Табигатьнең гүзәллеге күңеленә илһам биргән, күктәге чиксез йолдызлар исә фән белән шөгыльләнергә тәргәндер. Булар барысы да тарих. Ә бүген ул күренекле галим исеме белән бөтен татар дөньясына таныла. Әбрар ага Гыйбадуллин ул татар халкына түгел, бөтен төрки дөньяның, төрки гыйльми дөньясының, фәнни дөньясының күренекле шәхесләреннән берсе. Аңлатты. Бу китап дөньясында, китап дәрьясында иң күп эшләгән галимнәр кемнәр дип сорасалар, бу һич шиксез ул Әбрар ага Каримуллин һәм Мирқасим Усманов дип мин әйтер идем. Һәм ул әйткәнемчә, без бер татар халкының гына түгел, бер Татарстанның гына түгел, бөтен төрки дөньяның мактанышы. Мин аның белән бик күп илләрдә булдым, фәнни конференцияләрдә катнаштым. Каягына барсаң да, Лондонга барасыңмы, Канадага барасыңмы, Төркиягә барасыңмы, башка илләргә барасыңмы, һәр җирдә Әбрар аганы көтеп алалар һәм иң мөһиме беләләр иде. Әбрар Каримуллин дигәч, Әбрар Каримуллин китап патшасы дип әйтәләр иде. Туган телне, мәдәниятны, миллилекне саклау, яклау иде аның төп максаты. Саба районы үзәк китапханәсендә 2001 елдан Әбрар Каримуллинның музее эшли. Биредә галимнең фәнни эшләре, диссертацияләре, медальләре, шәхси әйберләре дә урын алган. Әлеге музей бүлмәсен безнең район үзәк китапханәсе директоры Римма Исламовна оештырды һәм ул вакытта аңа Кинтә ханым Әбрар Каримуллинның шәхси әйберләрен аңа тапшырды. Музей бер кайчан буш торганы юк. Укучылар, килгән кунаклар кереп танышып чыгалар. Фәнни эш белән шөгыльләнүче студентлар чит төбәкләрдән дә килеп галим белән кызыксыналар. Лилия Меметова кырым-татар филологы. Әбрар Каримуллинның фәнни эшчәнлеген өйрәнү буенча да эшләре бар. Бу эзләнүләр аны Татарстан белән элемтәгә кертә.
һәм ул бирегә килә. Әҗумагыз Шалгынбайның тамырлары Саба районы Ихшырма авылына килеп тоташа. Сугыш вакытында бу гаилә Казакъстанга күчеп китәргә мәҗбүр булган. Я познакомилась с ним, когда училась в аспирантуре в Москве. Я приехала специально. Мәскәүдә аспирантурада укыганда Әбрәр Кәримуллин белән таныштым. Ул миңа фәнни эш буенча юнәлеш бирүче булды һәм мин эшемне ул күрсәткәнчә алып бардым. Кунаклар яшел болыннары, куе урманнары белән дан тоткан Сабада Әбрәр Кәримуллинның Шәбия Шүрши авылында торган йортын күрделәр. Әбрәр Кәримуллин ул чын мәгънәсендә энциклопедик эшчәнлеккә ия булган зур галим, зур шәхес, фидакарь зат. Һәм бу бер яктан. Икенче яктан бит фронтовик кеше, яралы кеше ул. Аннан шуңда үзе туры сүзле һәм туры сүзле кешеләргә безнең шурда элек тә ул, хәзер дә авыр яшәү. Һәм ул үзенең сүзен кем булуына карамастан әйтә белде. Бу менә зур вакыйга, мин моны әйтер идем. Саба халкының шушыннан тәрбиялелеген, ул үзенең күренекле кешеләрен, үзенең абруйлы затларын белә һәм аларны хөрмәт итеп ул инде безнең яшьләргә киләчәк буынга менә шушындай үрнәк бирә. Фәнгә багышланган гомер. Әбрәр Кәримуллинның исеме татар халкы яшәгән һәр җирдә. Хезмәтләре рус, инглиз, төрек теленә дә тәрҗемә ителгән. Май үтә дә җәй җитә. Май үткәндә кайгырмагыз, безнең яшь гомер үтә дип җырлыйлар. Гомернең һәр мизгеле кадерле, һәр чоры бәхеткә лаек. Үкенмичә искә алырлык итеп яшик. Чыннан да җәй хозурлыгына сөйеник, кинәник, ләкин саклык чаралары турында онытмагыз, үзегезнең биш бармакларны, ягъни перчаткаларны һәм битлекләрегезне киеп йөрергә онытмагыз. Исән-имин булыйк.